Иң беренче дәшәм галәмгә. Күзләремне ачып күккә карыйм, Ул да мохтаҗ безнең сәламгә. Сәламемә кояш шат елмая, Нурлар чәчә бөтен җиһанга. Кинәт канат үскән кебек була, Куәт бирә гади инсанга. Нурлар күчә минем йөзләремә, Нур таратам яше, картына. Исәнме дип дәшсәм барчасына, Көчем күзгә карап артала. Хәерле көн, хөрмәтле шигърият яратучы укучыларыбыз, кадерле кунакларыбыз, исәнмесез! Исәнмесез! Яшәргә көч, куәт биреп, тирә-юньдәгеләрне елмаерга этәрә ул серле сүз, исәнме! Чынлап та шулай бит. Бу шигырьне кем язган дисезме? Шигыре кебек үк серле ханым ул. Бүгенге кичәбезнең төп кунагы, монографияләр, документла, дәреслекләр, уку кулланмалары, шигъри җыентыклар авторы, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби премия лауреаты Рәзинә Мөхиярова. Кичәбезне шагыйрә иҗатына багышлыйбыз. Бүгенге кичәгә шагыйрәнең дуслары, каләмдәшләре килде. Әйе, Алар бик күп, без кичә дәвамында һәрберсе белән якыннан танышырбыз. Шигърияткә хатын-кызларның хәзерге вакытта күпләп килүе сөендерә. Ни өчен дисезме? Рәзинә ханым бу соравын шигъри юллар аша ир-атларга юллый. Ләкин җавап көтеп тә тормый, үзе үк йомгаклап язып та бирә. Җир-ананың сызлавынуын үз сызлавы иткәнгә, Тормыш йомгагын да җырлап, авырсынмый сүткәнгә, шигърияткә күпләп килә хатын-кыз, нәфис затлар, ди ул. Чынлап та, туган туфракта сабый чакта җибәргән тамырлар гына кешене ватанлы, бәхетле итәдер. Шагыйрә табигать турындагы һәр шигыре белән туган төбәгенә һәйкәл торгыза. Ул болай ди. И табигать, синең гүзәллекне язып-сөйләп кенә бетмәслек, күңелемә сеңгән хозурлыгың, яратуың мәңге үтмәслек, ди. Менә табигать хакында шулай матур итеп, ачынып язучы шагыйрә безнең кайсы төбәкләрдән икән? Әйе, барыгыз да кызыксынгансыздыр, кадерле дуслар, безнең Рәзинә Хәйбрахман кызы Башкортстанның Чакмагыш районы Аблай авылында туып үсә. Рәзинә ханым Башкортстан дәүләт университетын тәмамлаганнан соң мәктәптә татар теле һәм әдәбияте укыта. 1982 нче елдан бирле Рәзинә Мөхиярова үзенең гаиләсе белән безнең Чаллы каласында яши. Һәм дә инде Чаллы шәһәрендә үзенең беренче хезмәт юлын мәктәпләребездә татар теле укыту белән башлап җибәрә. Рәзинә Габрахмановнага менә шушы урында бер-ике сорау биреп үтәсем килә. Менә Рәзинә Габрахмановна, 82 нче еллар, Чаллы төбәге, шәһәребездә әле татар телләре бәлки укытыла гына башлаган еллар булгандыр ул бәлки. Менә шул еллар сезнең күңелегездә ничек булып истә калды икән? Аның сагынып искә аласызмы? Куанычлары да бардыр, шатлыклары да бардыр. Әйдәгез әле менә бу турыда җәелепләр сөйләгез әле. Чаллы шәһәренә килгәнче, Башкортстанның Дүртөйле районы Чишмә сигезьеллык мәктәптә өч ел татар теле һәм әдәбияты дәресләрен укыттым. Башкортстан булса да, саф татар мәктәбе иде, рәхәтләнеп, телне яхшы белгән балаларга милләтебезнең бөеклеген күрсәтергә тырыштым. Бигрәк тә әдәбият дәресләре кызыклы үтә иде. Завучыбыз, үзе математика укытучысы булса да, махсус кереп тыңлап утыра торган иде. Элеккеге укучыларымны очратканда, ул дәресләрне еш кына искә төшерәләр. Башкортстанда өченче елымны укытканда, беренче сыйныфларга татар теле урынына башкорт теле укытыла башлады. Минем күңелемдә беренче мәртәбә телемнең язмышы өчен әрнү барлыкка килде. 1982 нче елда Чаллы шәһәренә зур өметләр баглап килдем. Ләкин, Башкорт Татарстанга килгәч, Икенче мәртәбә тел язмышы өчен йөрәк әрнеде, чөнки ул чорда Чаллы мәктәпләрендә татар теле факультатив рәвештә атнага ике сәгать кенә укытылып, анысы да барлык сыйныфлар өчен дә түгел иде. Мин, эш эзләп, мәктәптән мәктәпкә йөри торгач, шуны аңладым. Һәр мәктәптә бер-ике генә татар теле укытучысы, аларга кирәкле сәгатьне бирәләр дә, калган классларда, сыйныфларда бөтенләй укытылмый. Өченче йөрәк әрнүе татар телен укыта башлагач булды. Күп кенә укытучылар яраткан һөнәрләрен ташлап, башка эшкә күчтеләр. Мин авырлыкларга түздем. Мәктәп администрациясе белән дә, ата-аналар, балалар белән дә дәресләрдән тыш бик күп эшләргә туры килде. Ул еллардагы күргәннәрне роман итеп язарга мөмкин. Ни генә булса да, шул елларда алдагы эшләремә Зур тәҗрибә туплаганмын. Мәктәптә эшләгәндә беренче сыйныфтан алып унберенче сыйныфка кадәр барлык балаларны да укыттым. Шулай ук башка милләт балаларын да укытырга туры килде. Фәнни эшләремнең дә нигезе мәктәптә салынды. Укыта башлагач, һәр сыйныфта телне белү ягыннан өч төркем балалар булганлыгына төшендем. Беренче төркем, Татарча сөйләшә белүчеләр, икенче төркем, телне аңлый, тик сөйләшә белмәүчеләр, өченче төркем, бөтенләй телне аңламаучылар. Барысын да ничектер укытырга кирәк. Уйлый торгач, һәр балага белем дәрәҗәсеннән чыгып, һәр дәрескә махсус карточкалар әзерли, биремнәр әзерли башладым. Ул материаллар бер китаплык җыелды. Милли мәктәпләр институты ректоры, профессор Фәрит Йосыпович Йосыпов татар теле укытучылары белән очрашуга килгәч, бу кулъязманы аңа күрсәттем. Ул инде бастырып чыгарырбыз дип, аны Казанга алып китте. Аннан соң 1990 нчы ел башында шушы институтка башка милләт балаларын татарча укыту өчен программа төзегәндә Мәгариф министрлыгы аша Казанга чакырттылар. Рус телле балалар өчен беренче программа дәреслекләр язуда катнашырга туры килде. 1990 нчы елда Чаллы дәүләт педагогия институтында филология факультеты ачылды. 1992 нче елда мине татар теле методикасын укытырга эшкә чакырдылар. Мәктәптә эшләве авыр булса да, күпме тәҗрибә туплавымны менә шушы институтка килеп эшли башлагач аңладым. Мәктәп миңа бик күп чыныгу бирде. Әйе, шулай икән шул, чынлап та бик зур чыныгу алгансыз, бик күп истәлекләрегез бар мәктәп турында. Әле аларны сөйләмәгәннәр дә бик күптер, Рәзинә ханым. Аны сөйли башласаң, кичкә кадәр сөйләргә мөмкин, мин инде Әле кыскача бер гына, роман, әз бер генә әйтеп повесть куйдым. язырлык дидегез, бәлки, Алла бирсә, киләчәктә чәчмә әсәр буларак без аны күрербез дә әле, әйеме? Рәхмәт сезгә. Рәзинә Габдрахмановна, менә сез май аенда үзегезнең матур гына бер юбилеегызны бәйрәм иттегез. Менә шушы юбилейга без бит инде ниндидер өметләр баглап, ниндидер матур хыяллар белән дә киләбез, әйеме? Гомумән, туган көннәрне бит бит инде без матур иттереп, ямьле итеп, балачактан ук аларны каршы алабыз. Ә менә бу юбилейга сез ничек килдегез икән? Өметсез шайтан гына, ди безнең халык. Туган көннәр, юбилейлар эшләгән эшләрне барлау өчен дә кирәктер. Совет заманында бишьеллыклар була торган иде. Биш елга план төзеп, шуны үтәргә тырышып яшәделәр. Мин инде артык зур планнар кормасам да, кулдан килгәнчә нидер майтарырга тырышам. Безнең әтәй әйтә торган иде, тик тә тормыйм, эш тә кырмыйм, дип. Һәр көнемә шөкер итеп яшим, Аллаһ, Аллаһыга шөкер итеп язылган Теләк, дога дигән шигыремне сезгә дә тәкъдим итәм. Рәхәтләнеп тыңлыйбыз, әйдәгез әле. Һәр фасылның үзгә матурлыгы, Һәр чорның да үзгә ягымлыгы. Шөкер Аллаһ, һәрбер көнемә дә, Кереп барам гомер көземә дә. Матурлыклар йөздә кимесә кич, Күңел байлык арта, кимеми һич. Шөкер Аллаһ, мине буш итмәдең, Бер минутка ташлап син китмәдең. Теләк-дога, һәрбер язган сүзем, Матурлыклар күрә ике күзем. Шөкер Аллаһ, диеп кенә дәшәм. Чәчкә бәйләм сүзләр җиргә чәчәм. Әй, рәхмәт, яме сезгә рәхмәт, шулай булсын, киләчәктә дә шулай яшәргә насыйп булсын, әйеме? Тик тә тормагыз, эшегез дә бик күп булсын, нәкъ әткәй әйткән кебек. Менә Рәзинә ханымны якыннан белгәннәр аның тормышны, табигатьне яратуына, тырышлыгына, кешелеклелегенә игътибар итәләр. Шулай бит? Рәзинә менә Мөхиярнең хезмәте дә, иҗаты да нәкъ менә шул сыйфатларны үзенә үрелеп бара кебек. Илһамны да ул табигатьнең, тормышның үзеннән ала бит. Алай булмаганда, менә мондый шигъри юллар тумас иде, Рәзинә ханым. Зәңгәр шәл ябынган ак каен, Күлмәк итәкләре ак кына, Кичке зәңгәрлектән илһам алып, Күңелемә салыйм чак кына, ди ул. Әйе, шулай булсын, менә шундый күңеленә салып яши, иҗат итә. Шигырьләр язып кына калмый, ул аларны китаплар итеп бастырып чыгара. Инде Рәзинә ханымның дистәдән артык китаплары диясем килә. Алар Сиңа булсын җырым, Шәмдәлләрдә утлар, Учларымда утлы күмер, Җидегән чишмә, Җидегән йолдыз, Алиһә, әйе, санап китсәң, алар бик күп, бик шактый. Һәм дә Рәзинә ханым безнең 2003 нче елдан Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы. Бүгенге көндә менә безнең бездә кунакта Чаллы Язучылар берлеге рәисе, Габдулла Тукай премиясе лауреаты безнең Факил Сафин. Менә нәкъ шушы урында, әйдәгез әле, Факил абый, сезне тыңлап үтик. Менә Рәзинә ханымның шигърият өлкәсендәге, әдәбият өлкәсендәге хезмәтләре инде безгә таныш. Ләкин Без аны иң беренче нык хөрмәт итәбез, ихтирам итәбез мөгаллимә буларак. Чөнки ул менә ничә еллар, үзе әйтеп киткәнчә, безнең татар балаларын, татар студентларын, татар халкын милли гамьле итү өчен, халкыбызга хезмәт иттерерлек дәрәҗәдә аларның аң дәрәҗәсен үстерү өчен, телебезне үстерү өчен, аны саклау өчен биниһая зур хезмәт куйган кеше. Ул әле бик озак еллар безнең шәһәрнең төрле мәктәпләрендә, студентлар арасында әдәбият түгәрәкләре алып барды. Һәм алардан бер дигән әдәбиятны, телне аңлый торган Балалар үсеп чыкты, белгечләр әзерләнде. Менә хәзер Рәзилә ханымның үзе юл биреп, сәфәргә озатып, укытучы иткән, мөгаллим иткән укучыларын санап кына чыксаң да, алар бик күп, бик күп. Ул безнең Татарстаныбызда булсын, Башкортстаныбызда булсын. Аннары аның туган җире, Алабай авылы, Чакмагыш районы. Аблай. Ул бит, менә без аның тарихын өйрәнәбез бит инде, телевидение аша, хәзер бик күп чыганаклар, китаплар чыга. Үзе зур тарихлы авыл. Аннан бик күп күренекле шәхесләр чыккан. Һәм инде шулар янында шулай ук Аблай авылыннан да, Чакмагыш ягында балкытып торучы бер йолдыз, Рәзилә Мөхияр. Аның кешеләргә әйтер сүзе бар, шуңа күрә аның беренче китаплары ук бит инде Тыңла мине дип. Аның ишеттерәсе килә, үзенең күңел халәтен дә, күңел әрнүләрен дә, күңел әрнүләре дигәндә, ниндидер муллык, байлык тормышы турында түгел, ә нәкъ менә халкыбызның бүгенгесе һәм киләчәге турында уйлар белән януы. Милли гамь менә анда бик нык күренеп тора торган бер сыйфат, шигърияттә милли гамьле булуы. Чөнки ул аны үзенең бөтен күзәнәкләре белән тойган, балалар белән эшләгәндә, студентлар белән эшләгәндә һәм нинди кыенлыклар килеп чыгуын бик яхшы белә. Ул педагог буларак, аның шигырьләрендә Менә шушы дидактик моментлар да шактый. Аны аңларга кирәк, чөнки ул педагог. Бөтен аның вөҗүде кешеләргә аңлатырга тырышу. Күңелләргә рәхимлек, игелек, шәфкатьлек, гомумкешелек кыйммәтләре салу һәм шуны безнең милләт призмасы аша күрсәтү. Менә бу яктан алганда, аның шигърияте бик кызыклы. Ул экспрессив формада яза, озак сузып тормыйча, гадәттә, менә шул алган теманы түгәрәкләп әйтеп куя ала. Шул ук вакытта эпик формалар да аннан читтә йөрми икән. Менә күптән безнең май аенда Майдан журналында аның Карыйдел саллары дигән поэмасы басылып чыкты. Шулай ук безнең халкыбызның үткәненә багышланган, аерым шәхесләрнең үткәненә багышланган һәм аерым шәхес аша без халкыбызның язмышын тоябыз. Менә, ягъни шигъри куәсе аның торган саен ачыла һәм мин аның бит инде беренче шигырьләре басылган чорлардан ук беләм. Менә ул ничектер менә әзер килеш килеп керде. Күрәсең, менә шул милли гамь, менә шушы булсын дип йөрү аның күңелен менә шушы зур әдәбиятка алып кергән. Аны безнең Казанда да язучыларыбыз бик яхшы беләләр, галимнәребез бик яхшы беләләр. Педагог буларак та, мәгърифәтче буларак та бик күп менә кулланмалар авторы буларак та, болар бит һәркайсы үзенең практик эшенә нигезләнгән. Әйтик, педагогик практика, менә безнең бик күп укытучыларыбыз студентлар белән эшләгәндә педагогик практиканы менә аның кулланмалары буенча эш итәләр. Менә үзем дә мин студентлар белән педагогик практикалар үткән үткәргән кеше, ул бик хикмәтле әйбер һәм анда чыннан да таянырлык әйберләр кирәк. Менә андый әйберләргә дә ул безгә инде юл күрсәткән мөгаллимә. Шулай, шулай, Вәкил абый, дөрес әйтәсез, әйе, чынлап та. Менә шагыйрәнең шигырьләре үзенә бер дәреслек, әйеме? Ул менә безне, укучыларны менә елмаерга да этәрә. Сөендерә дә, шатландыра да. Аның менә мондый шигъри юллары да бар. Әй син, кешем, әйдә, елмай әле, Карашыңнан җиһан яктырсын, ди. Чынлап та, шундый шигъри юлларны укыганнан соң, күңелләрдә үзенә бер төрле елмаю була. Йөзләребезгә шушы елмаюлар балкып чыга. Чынлап та, без аңа бик зур, бик зур Әйе, анда рәхмәтлебез. инде шагыйрә буларак тәнкыйди зәвык та көчле. Әйе. Аннары менә нәкъ менә шушы Элек ирләр генә алып барган зур һөнәрләрне, шөгыльләрне дип әйтик инде, хатын-кыз җилкәсенә хәзер бит инде йөклибез. Шигърият, ул теге физик яктан авырлыгын әйтеп булмаса да, ләкин бит ул менә рухи яктан, һәрвакыт тынгысызлап тору ягыннан, эмоциональ яктан ул бик хикмәтле әйбер. Иҗат әйбере, шул ук вакытта мөгаллимлек һөнәре, менә зур, авыр эшләрне дип әйтик, менә шундый үзенең җилкәсенә салып, әле шул ук вакытта бит инде гаилә мәшәкатьләре дә, бер дигән гаилә, әйе, бер дигән балалар үстерү, оныклар тәрбияләү, башкасы, башкасы. Һәм шул ук вакытта һәрвакыт актив булып халык арасында булуы. Нинди генә кичәдә булса да, Рәзинә ханым сәхнәгә чыгып, үзенең матур сүзен, шигъри сүзен халыкка җиткерә ала торган шундый тынгысыз каләм иясе. Без аңа уңышлар телибез, алга таба да матур итеп яшәргә, эшләргә, иҗат итәргә һәм бергәләп милләтебезне саклау, телебезне саклау, аны алга таба күпме үстерә алабыз, үзебездән көч кертеп яшәргә аңа Ходай Тәгалә көч тә бирсен, мәдәт тә бирсен, сәламәтлек тә бирсен. Шулай булсын, Факил абый. Бик зур рәхмәт сезгә, янә шундый матур, изге теләкләрегез өчен бик зур рәхмәт. Кадерле дуслар, хөрмәтле кунакларыбыз, Рәзинә Хәбәрханованың шигырьләренә бик күп композиторлар көй язганнар. Әйе, менә бүген бездә кунакта Зөлфия Җиһан. Автор, башкаручы, безнең Ләйсән әдәби иҗат берләшмәсе әгъзасы дип тә горурланып әйтәм мин аны. Әйеме? Зөлфия, кайчан мөрәҗәгать иттең икән син Рәзинә Мөхияр сүзләренә? Иң беренче Рәзинә ханым белән без Башкортстан татарлары очрашуында күрештек, таныштык. Икегез дә Башкортстаннан, Башкортстан кызлары. Әйе, әйе. Шатлык дигән нидә үткән иде ул. Шунда мин җыр җырладым да, Рәзинә ханым үзе килеп миңа эндәште. Сез бит минем Бөрлегә бөрлегән дигән шигыремә көй язган идегез, шуны Менә шул җырладыгыз. китап, шул китапны бүләк иткәннән соң, шул китаптан алып яздым мин аны. Шулай да. Алайсаң, әйдәгез әле, сине тыңлыйк. Беренче без Татарстан Рәзинә Мөхияр сүзләренә Зөлфия Җиһан көе Татарстан җырын тыңлап үтәбез. Рәхим итегез, Зөлфия. Татарстан. Автор, башкаручы, композитор килеп, бер генә җыр белән генә укучыларыбызга тагын бер җырыңны тәкъдим ит әле син. Әйдә. Монсы булыр әниле йорт дигән җыр. Рәзинә ханым үзенең әниләренең юбилеена бүләккә шигырь язды да, миннән Зөлфия көй язып бир әле диеп, менә шулай иттереп барлыкка килгән, шулай иттереп туган җыр булды ул. Рәзинә Мөхияр сүзләре, Әниле йорт. Тәрәзәдән карап калды әни. Бала чакны искә төшереп. Ничә көннәр, ничә күзләр белән Көткәнбездер аны тилмереп. Балаларын көтә хәзер әни. Балаларын көтә туган як. Су юлыдай кайтыр юллар озын. Тәрәзәдән әни карап калды. Иреннәре дога кабатлый. Аллаһыдан сорый хәерле юл. Догаларын ишет, я Рабби. Балаларын көтә хәзер әни. Балаларын көтә туган як. Су юлыдай кайтыр юллар озын. Әни бүген көтә улмаяк. Әни карап калды тәрәзәдән. Юлларыбыз уңар, иншаллаһ. Әниләрне озак яшәт әле. Үтенәбез синнән, и Аллаһ. Балаларын көтә хәзер әни. Балаларын көтә туган як. Су юлыдай кайтыр юллар озын. Әни көтә улмаяк. Су юлыдай кайтыр юллар озын. Әни көтә улмаяк. Әни көтә улмаяк. Рәхмәт, Зөлфия, бик зур рәхмәт, янә шушы Ханымга рәхмәт, шундый дәресен илһам бирә торган матур сүзләр өчен. Рәхмәт сезгә. Чынлап та илһам да бирде, ләкин күңелләрне дә җебетте бу җыр. Чынлап та, әле инде әниләребез бик күпләренең мәрхүм, ләкин Рәзинә Мөхияр әле ул безнең әлегә бик тә бәхетле. Аның 90 яшьлек әнисе. 92 92 яшьлек әнисе. 91 яшьлек баянам да исән. Бу минем әниләргә багышланган җырым. Әнинең теге зиһене дә яхшы, күзе дә, колагы да әйбәт ишетә, күзе дә яхшы күрә. Но теге аягы бераз авырта. Шуңа күрә мин инде ул ни, безне озатырга чыгарга кушмыйм. Ул тәрәзәдән карап кала. Менә шулай итеп туган Шулай итеп туган бу шигырь, әй, Рәзинә ханыма, бик зур рәхмәт. Чынлап та сез бәхетле ханым әле. Әле әни дип әйтер кешегез бар, кайтыр туган йортыгыз бар, көткән кешегез бар. Бик зур рәхмәт сезгә, яме. Шулай бәхетле булып озак еллар әле яшәргә насыйп булсын. Кадерле дуслар, хөрмәтле менә укучыларыбыз, хөрмәтле кунаклар, менә без бүген сезнең белән Әдәбият тарихы музеенда. Әдәбият тарихы музеенда укучылар тарафыннан, укыт, язучылар тарафыннан китерелгән бик күп кенә экспонатлар да бар. Менә тикмәгә генә шушы язу машинкасын без өстәлгә куймадык әле. Менә бу язу машинкасын безгә Рәзинә Хәбирахмановна китереп бирде, бүләк итте. Бүгенге көндә дә экскурсия вакытында, төрле очрашуларда, төрле кичәләрдә менә шушы машинкада безнең балаларыбыз бик теләп язалар. Әйе, без менә шушы машинка өчен бик тә, бик тә рәхмәтлебез, Рәзинә ханым. Менә шушы машинканың тарихы белән, гомумән, ул сезгә кайдан эләкте, үзегез алдыгызмы? Һәм дә ничә сум торды икән ул елларда шушы машинка? Гомумән, аның тарихын беләсезме сез? Ул машинканың үзенә күрә бер тарихы бар. Менә кандидатлык диссертациясен яклагач, Хәлиф абый ул поэзия өлкәсендә бик бик күп поэзияне өйрәнеп бик күп хезмәтләр язган Хәлиф абый. Минем Хәлиф абый Курбатов галим. Минем шигырьләрдә язуымны белгәч, миңа берничә докторлык диссертациясе темасын тәкъдим итте һәм үзенең бер танышыннан, алар инде ул вакытта компьютерлар чыга башлаган иде, алар компьютер алган да, машинкалары эшсез калган, шушы машинканы миңа табып бирде. Хәлиф абый Курбатов истәлеге дә булып тора. Шуңа күрә дә мин аны музейга тапшырдым, болай гына ни кайдадыр калдырасым килмәде. Менә бу 2000 нче елларда Чаллыга кайткан булырга тиеш. Хакын мин аның хәтерләмим. Кыйммәт түгел и ул, теге нәрсә диләр әле, символик хак белән генә бирделәр инде ул машинканы миңа. Алар да инде әрәм булмасын дип биргәннәрдер. Бу машинкада әле аңа кадәр мин бас, машинкада баса да белми идем. Миңа аның китабын да бирделәр. Әкренләп басарга өйрәндем. Шактый шигырьләрне шушы машинкада бастырдым үзем. Рәхмәт, яме, менә хәзерге көндә Бик истәлекле. Бик истәлекле. Хәлиф абый кул аша узган әйе. Шушы экспонат безнең менә китапханәбездә, әдәбият тарихы музеенда саклана. Чынлап та, әйтеп үткәнемчә, менә экскурсиядә безнең балаларыбыз бик еш кына шушы машинка тирәсендә язалар, бозалар, сызалар. Рәхмәт сезгә моның өчен, Рәзинә Хәбрахмановна. Инде мин үзем менә китапханәче. Менә күңелемнең кайсы вакытта, менә төрле-төрле вакытларында мин шигырь китапларын алам. Кайсы вакытта юлыгам шундый матур серле сүзләргә, әйтәм, бу язучылар, бу шагыйрьләр менә шушы илһамны кайдан алалар икән? Илһам чыганагы, илһам кое, менә ул кайда икән ул сезнең, Рәзинә ханым? Менә беренче шигырь китабым чыккач, теге ни, авылдашларга бүләк итәсең бит инде, укытучыларыма да бүләк иттем. Авылдагы укытучым Әүфә Галиева район газетасында Шигырьләре тылсым көченә ия дигән мәкалә чыгарды. Сихер тылсым ул, билгеле, Аллаһы Тәгаләдән. Раббыбыз көч-куәт, күңел байлыгы бирмәсә, шигырь языйм әле дип кенә уйлап, аны язып булмыйдыр. Билгеле, шигырь теориясен белгән кеше инде яза ул шигырьне, ләкин ул ничектер җансыз дип әйтим инде, салкын, рифмалы юллар гына булып калырга мөмкин. Шуңа күрә монда Аллаһы Тәгалә Барлыкка китергән дөньяга соклану, менә ул үзе инде илһам коесы, илһам чыганагы. Әй, шулай булсын, киләчәктә дә Ходай Тәгаләм сезне шуннан аермасын, шушы илһам чишмәләреннән, яме. Рәзинә ханым, менә инде әйтеп үтте Факил абый да, сез төрле кичәләрдә буласыз, төрле кешеләр белән очрашасыз, әйеме? Хәзерге вакытта төрле кешеләр бар. Менә кешеләрдә нинди сыйфатларны сез менә өскә куясыз икән? Кешеләрдәге сыйфатларның иң кирәклесе кешелеклелек дип саныйм. Менә бу кешелеклелек дигән сыйфатка аның эченә ихтирам да, игътибар да, кешеләрне ярату да, башкалар өчен ниндидер яхшылык, изге гамәл кылу да керәдер дип уйлыйм мин. Юлда яткан бер агач, агачны, ташны башкалар абынмасын өчен дип алып ташлау да, ул да иманлылык, кешелеклелек билгесе. Шулай булсын, әйе, чынлап та кешелеклелектән аермасын безне Ходай Тәгалә инде. Шул кеше булып туганбыз, кеше булып калырга язсын инде шушы фани дөньяларда. Бигрәк тә менә соңгы елларда безнең бит инде кешенең кадере арта башлады, чөнки кеше бүген бар, иртәгә юк. Менә бу коронавирус, татарча аны коронавирус дип тә йөртәләр инде. Бер дә уйламаган кешеләрне ала да китә, ала да китә. Әйе, барыбызга исәнлек. Шуңа күрә һәр бер-беребезнең кадерен белеп, бүгенге дөньяга, бүгенге көнгә сөенеп яшәргә насыйп булсын барыбызга да. Дөньялар имин булсын. Шулай булсын, амин. Бик зур рәхмәт, Рәзинә Хәбрахмановна. Сез бик күп еллар Чаллы педагогия университетында эшләдегез, институтында эшләдегез. Әйе, институт та булды, университет та булды, шуңа күрә. Ә менә бүген бездә кунакта Чаллы педагогия институтында бергә хезмәт куйган, әйме, безнең җырчы сандугачыбыз дип әйтим әле, әйме, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты Дания Сибгатуллина Нигъмәтҗанова. Менә, әйдәгез әле, Дания ханым, сезнең дә Рәзинә ханымга әйтер сүзләрегез бик күптер. Рәхим итегез. Әлбәттә. Хәерле көннәр һәрбарчагызга да. Хәерле көннәр безнең бүгенге түр башында утыра торган кунагыбызга. Әйе, Рәзинә белән без, Рәзинә Хәйбрахмановна белән бер кафедрада озак еллар эшләдек. Кафедрага Рәзинә ул зур багаж белән, тәҗрибә, күп тәҗрибә туплап килде, күп мәктәпләрдә хезмәт итеп, балаларга татар телен укытып, аның серләренә төшенергә өйрәтеп. Әйе, ул бу өлкәдә зур белгеч, студентларга бик таләпчән булды һәм инде шушы үзенең туплаган белемен, шушы өлкәдә, фән өлкәсендә ул күп хезмәтләр язып, шушы татар телен укыту методикасының серләрен, аның төрле ысулларын студентларга өйрәтте һәм бу үз эшенә нык бирелгән һәм шушы өлкәнең көчле белгече генә шушы кадәр зур юл үтә ала һәм үз эшен яратып башкарган укытучы, фән өлкәсендә инде Факил Миннемөхәммәтович та әйтеп китте, күпме монограмм, монограммалар, монографияләр һәм шул ук вакытта күпме китаплар, мәкаләләр, конференцияләр һәм студентлар белән эшләү, бу, әлбәттә, зур көчне таләп итә торган эш. Менә шуларны ул иренмичә, яратып һәм инде милли җанлы ул шушындый зур эш башкарды. Ул әле һаман да дәвам итә үз эшен, укытуны, мәдрәсәдә укыта. Барыбыз да беләбез, Рәзинә Хәбирахмановна күптәннән инде ул хәзер шушы инде дин юлында намазга басты. Шушы үзенең әле ул милли җанлы гына түгел, шушы дин өлкәсендә дә ул, дип әйтим инде, үрнәк булып тора. Мин аларның гаиләләрен дә бик яхшы беләм. Аның тормыш иптәше, ире Раиф Әмирьянович та безнең белән бергә шунда хезмәт итте. Ул рус теле белгече. Рус теле кафедрасын, рус теле һәм әдәбияты аларны укыту методикасы кафедрасын җитәкләде, проректорыбыз булды. Үрнәк гаилә. Закировлар гаиләсе ул һәм кыз үстерделәр, инде алда әйтеп үтелгәнчә, күпме оныклары бар, барысына да вакытны таба Рәзинә Хәйбрахмановна. Шушындый матур гаиләнең үзәгендә тәмле ашлар пешерүче дә һәм шул ук вакытта таләпчән әни дә, әби дә, кем дип әйтә әле ул Рәзинә сезне? Карт, карт, карт инәй диләр бит алар. Әйе. Карт әни диләр. Карт әни диләр, әйе, карт әни диләр, алар Башкортстандагыча итеп әйтәләр. Менә һәм инде минем хәзер аның шигъриятенә күчеп берничә сүз әйтәсем килә. Әйе, колачлы шигърият, Рәзинәнең шигърияте. Киң диапазонлы шигърият, тематик яктан бай шигърият, моңлы шигърият дип әйтер идем. Чөнки менә инде аның җырлары яңгырады. Аның җырларын танылган җырчылар башкаралар һәм алар республикада, башка өлкәләрдә дә яңгырыйлар һәм мин дә аның җырларын бик яратып башкарам. Бүген мин аның Илгиз Закиров белән бергә иҗат иткән Туган нигез дигән җырын алып килдем. Бик мәгънәле, эчтәлекле җыр, шул ук вакытта бу җыр тәрбияви характерда. Дидактика турында алда инде ишеткән идегез, шулай бит, Факил Диннемөхәммәтовичны мин кабатлап утырам. Әйдәгез, тыңлагыз әле. Рәхим итегез. Туган нигез Рәзинә Мөхияр сүзләренә Илгиз Закиров көе. Кендек каным тамган нигез, Тамырым сиңа тоташкан. Башка йортларда яшимен, Алар җансыз гөл таштан. Тормыш диңгез бу дөньяда, Әти-әни булмаса да, Әти-әни булмаса да, Тарта нигез, тарта нигез, Тарта нигез, тарта нигез. Өзгәләнә бәгырьләрем, Туган йортым чакыра. Бик кайтасым килсә дә бит, Мине кем көтеп тора? Тормыш диңгез бу дөньяда, Әти-әни булмаса да, Әти-әни булмаса да, Тарта нигез, тарта нигез, Тарта нигез, тарта нигез. Бик сагындым нигеземне, Йөгереп кайтасым килә. Сезгә, Дания ханым, бик зур рәхмәт. Чынлап та, кадерле дуслар, тормыш бит ул диңгездәй үзендә бит. Менә шушы тормышыбызны ярату хакында Рәзинә ханым кабат-кабат мөрәҗәгать итә. Ул менә үзебезнең яшәешүебез белән җирдә яшәгәне өчен менә бурычны да сөюе белән түләргә тели, тели. Һәм дә менә мондый шигъри юлларыгыз бар сезнең. Бары җирне сөю аша гына бурычымны түли алам мин, һәрбер таңны колач җәеп көтеп, кич җитүгә озатып калам мин, ди. Шулай булсын. Кич җитүгә чынлап та рәхәтләнеп озатырга насыйп булсын. Инде менә шагыйрәбез табигатькә булган мәхәббәтен тагын бер кат исбатлый. Ул менә мондый шигырьлә шигырь юллары яза. Шигырь теле, ул чәчәкләр теле, Ай-йолдызлар, галәм-күк теле, Сайрар кошлар, нечкә таллар теле, Табигатьнең үз теле, ди. Әйе, менә табигатьнең үз телен аңлаучылар бик сирәк. Һәркем язучы булыр иде, әгәр табигатьнең, күңеленең серләрен аңламаса, әйеме? Ә менә Рәзинә ханым, Аллага шөкер, аның барлык тоемлаулары барысы да сизә, шигырь юлларына сала белә. Менә шушы урында, кадерле дуслар, инде Рәзинә ханымнан да бер-ике шигырен укытмасам, сез мине гафу итмәссез дип әйтәсем килә. Инде сездән бер-ике шигырь, Рәзинә ханым. Телебезнең язмышы өчен борчылып язган берничә шигыремне укып китим. Рәхим итегез әле. Беренчесе, Утлар-сулар кичкән милләт. Әти-әни, туган җирне, туган телне сайламыйлар. Аллаһыдан бирелгән ул. Йөрәкләргә сеңгән сүзләр алышынмый, алышынмый, күңелләргә үрелгән ул. Әти-әни, туган җирем, туган телем, Аллаһыдан бирелгән зур бүләкләрем. Туган туфрак, урман суы, яланнары, иң беренче сулыш алган һавам бит ул. Ялан аяк тәпи баскан туфрак җиргә, ни булса да, йөрәгемдә ярам бит ул. Әти-әни, туган җирем, туган телем, Аллаһыдан бирелгән зур бүләкләрем. Чәнчеп алган усал, кырыс кычытканым, алабутам, әрсез булсын, җанда бит ул. Купшы үлән, гүзәл чәчәк кирәк түгел, җанга якын ромашкалар монда бит ул. Әти-әни, туган җирем, туган телем, Аллаһыдан бирелгән зур бүләкләрем. Туган җирем, туган телем, үз милләтем, туган халкым, йөрәгемдә ут-ялкын ул. Ата-бабам каны тамган җиребезгә береккәнмен җаным белән, үз халкым ул. Әти-әни, туган җирем, туган телем, Аллаһыдан бирелгән зур бүләкләрем. Данлы, шанлы тарихы бар халкыбызның, утлар-сулар кичкән милләт, чыныккан ул. Каксалар да, суксалар да, торып басар, җил-давылдан исән калыр, корычтан ул. Әти-әни, туган җирем, туган телем, Аллаһыдан бирелгән зур бүләкләрем. Менәр кыям. Биеклеккә дәгъва итмим, Аллаһ бөек. Түбәнгә дә тәгәрәмим, танылыйм дип, лаек булсам, булмасам да, дан алыйм дип. Һәр кешегә фарыз, тиеш, гамәл үтим, Әз булса да, яктылыкка өлеш кертим, Җиребезгә тамчы эзем салып китим. Динем димен, телем димен, янам, көям, Мәңгелектә алар алда менәр кыям. Динем, телем сулышын мин җанда тоям. Без кешеме? Күпме цивилизация җирдә гөрләп яшәп киткән, вакыт балчык туфрак иткән, сәмум җилләр исеп үткән. Кичләр җитсә, ялварамын бөек затка, сакла диеп, якла диеп, динебезне, телебезне, динсез, телсез калсам әгәр, мин кешеме? Алга киткән күпме илләр, күпме ирләр башын салган, риваятлар булып калган, мәңгелеккә ниләр алган. Төннәрдә дә үтенәмен Раббыбыздан, сакла диеп, якла диеп, динебезне, телебезне. Динсез, телсез кавым җирдә ул кешеме? Империя, каганатлар җимерелгән, Уйлап кара, бу дөньялар кая бара? Җанга борчу, сагыш сара. Таң атканда, елап сорыйм Аллаһыдан, Сакла, диеп, якла, диеп, динебезне, телебезне. Динсез, телсез калсак әгәр, без кешеме? Рәхмәт сезгә, яме, Рәзинә Хәбрахманова, бик зур рәхмәт сезгә. Инде, Рәзинә ханым, сүзләрегез, киңәшләрегез, рәхим итегез әле. Укучыларыма иң изге теләкләрем, берүк дөньялар имин булсын, милләтебез, телебез яшәсен. Аллаһы Тәгалә сезне кавым-кавым итеп яралттым дигән. Әгәр Аллаһы Тәгалә теләсә, бөтен дөньяны бер телле генә итәр иде. Аллаһы Тәгалә биргән телебезне балаларыбызга, оныкларыбызга өйрәтик. Һәр татар гаиләсендә татар теле дәүләт теле булсын. Шулай булсын, чынлап та шулай булсын. Әйе, без телебез булса, телебез яшәсә, безнең китапларыбыз да Алла бирсан укылыр диясе килә. Безнең киләчәктә Әле безгә язарга да язарга сезгә Алла бирсан, Алла бирсан, шулай булсын. Рәхмәт сезгә, яме. Менә сезнең китапларны укыган саен, шигырьләрегезне укыган саен, менә сокланабыз. Яңа яктан ачабыз без сезне. Сез дә менә ниндидер тәвәккәллек, туры сүзле булып каласыз сез. Әйме. Инде килеп менә сезгә шигъри тәлгәштән тагын бер менә шигъри юлларны да менә барыгызга да бүләк итеп әйт язасым килә. Укыйсым килә. Матурлыкны күрер өчен ярый әле күзләрем бар. Күренгән матурлыкларны теркәү өчен сүзләрем бар. Яхшылыкны аңлар өчен ярый әле йөрәгем бар. Яхшылыклар эшләр өчен кешеләргә кирәгем бар. Әйе, менә чынлап та кешеләргә кирәк булып, кирәк булуны аңлау Әле ул бик күпләргә бирелми. Менә шул чынлап та шуны аңлап, кешеләргә кирәк булып, кешеләргә, гомумән, бөтен тереклеккә, бөтен дөньяга ярдәм итеп яшәргә насыйп булсын диясем килә. Табигатькә менә мәдхия җырлавы белән, кешеләрнең күңелләрен сафландырып яшәгән шагыйрәгә уңышлар телисе килә. Кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар, сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәм. Кадерле укучылар, Бүген бездә кунакта Татарстан Язучылар берлеге әгъзасе, Саҗидә Сөләйманова при әдәби премиясе лауреаты Рәзинә Мөхия һәм аның дуслары булды, Дания Сибгатуллина-Нигъмәтҗанова, Факил Сафин, Зөлфия Җиһан һәм дә мин Роза Хәмидуллина сезнең белән әлегә саубуллашабыз. Һәм дә киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз.